Республикала Кәтибе Киния Булатова истәлеген арналған әдәби конкурс бара. Сара күренекле шагыйрә һәм балалар газетасының тууына 100 ел тулуга арналган. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабыздың кунагы Башкортстан Язучылар берлеге рәисе Зәки Алибаев. Зәки Асанович, һаумыгыз. Хәерле көн, һаумыгыз. Шулай итеп, әдәби конкурс бара республикала. Ул ниндәй конкурс? Шигырь һөйләү буенча видео конкурс әллә башкарак форматтамы? Иң беренче шуны әйтергә кирәк инде, Кәтибе апайның 100 еллыгына арналган, ул 15 сентябрь була бит инде безнең Плеяда башкорт язучыларының 100 еллыктары. Һәм ниндәйдер кимәлдә уның иҗадын халык арасында популярлаштыру, ниндәйдер онытылып киткән уның әсәрләре хакында кабаттан искә төшерү өчен инде безнең төрле басмалар менә ошо конкурсларда игълан итте. Чөнки бездә Аллага шөкер балалар өчен басмалар әле Акбудат журналы, Ян Шишмә газеты, Аманат журналдары сыгып килә. Мәктәп яшендәге һәм яшьләр өчен шуңкар. Менә ошо шуңкарда ошо басмалар менән без инде һәр вакыт эшләп торабыз. Берһендә бер төрле менә Бабичты кына ниндәй кимәлдә йомгак яһанак еңүчеләрнең Акбудат журналы менән Кәтибе Киния Булатова исемендәге конкурс безнең республикала гына түгел, ике төбәктә беләй, чөнки Кәтибе апай Силәбе өлкәһе Аргаяш районында туган. Шуның өчен инде Аргаяштар яки Силәбеләр тулысы бу конкурсларда катнашалар. Улар инде елдың башында ук башлап ебәргәннәр. Аргаяш районының, Сосновка районының, гомумән Силәбе өлкәһенең анда Курган өлкәһенә кушылып китте. Балалары, уларның әсәрләрен сәхнәләштерү, Кәтибе апайның әсәрләрен сәхнәләштерү, уларның шигырьләрен ятлау, яттан һөйләү буенча ярайһы кызыклы конкурслар бара иде. Димәк, был конкурс бары тик шигырь һөйләү конкурсы гына түгел, шул ук әсәрләрен сәхнәләштерү буенча. Сәхнәләштерү, уның байтак кына әле башлангыч иҗаты усурында, ул һугыш усурында иҗат башлап, Бөек Ватан һугышы усурында һәм балалар өчен кыска хикәяләр, патриотик темага аерылган байтак кына әйберләр. Шулай ук Зәйнәп Биешеваның да шундай әсәрләре бар. Менә бу әсәрләр ул сәхнәгә куярга да бик кулайлы гына әсәрләр булып санала. Еңүчеләр ниндәй номинациялар буенча билдәләнә ала булгас? Менә бу еңүчеләрне билдәләгән вакытта иң беренче менә ошо Кәтибе апайның шигырьләренең иң югары кимәлгә барып киткән башкарусы, шулай ук уның иҗатына арналган әсәрләрнең үзе иҗат иткән әсәрләр номинациясе ике төрле бит инде. Менә булар ике юнәлештәге. Шуның өчен инде бер генә төрле юнәлеш түгел, улар ике төрле юнәлештә бу башкаручыларга түгел, иҗатчылар конкурсыла. Ниндәй кимәлдә балалар тәүдә үзе яраткан шагыйрьгә, язучыга эйәреп язалар, артабан үзләре иҗат итәләр. Ниндәй кимәлдә бу артабан этәргес булган өчен дә эшләнгәндер дип уйлыйм инде. Ниндәйдер яшь сикләүләре бармы? Бу бары тик балалар өчен генәме, әллә ул яшьтәге дә катнашалар? Бу безнең яшьләр һәм балалар һәм яшьләр өчен. Һез буны әйтеп үттегез, Кәтибе Киния Булатова Силәбе өлкәһе башкортларының сагу бер вәкиле дип әйтсәк тә була. Буна Силәбе өлкәһендә уның хәтерен мәңгеләштерү өчен тагын нинди саралар үткәрелә? Силәбе өлкәһендә анда инде безнең борынгы әлеге вакытта инде үзләренең туган җирләрендә яшәгән башкортлар бихисап. Һәм ниндәй кимәлдә менә ул 20 сәгать башында милли телдәрдә укыту ул төбәкләрдә шул гыйса хакланып калган. Шуның өчен дә әгәр дә без 20 сәгатьтән ниндәй генә усурын алып карамайбыз, Силәбе өлкәһеннән сыккан әдәбияткә килгән, мәдәнияткә килгән бихисап кешеләр бар. Һәм менә шуларның арасында тагыла бер үзе кулланырга мөмкин Плеяда инде Галимов Сәләм, Кәтибе Киния Булатова, артабан китә Урган Киния Булатов, Кадир Даян, әллә күпме язучылар, шагыйрьләр барыгы инде ошо Силәбенең хутлы ерендә тугандар, үскәннәр. Һәм менә бу бәйләнештә әле лә Силәбеләр бер вакытла үзгәне юк. Әлеге вакытта безнең Башкортстан Язучылар союзының филиалы эшләп килә, уның итәкчесе Камса Дәүләтбай улы Мортазин. Һәм менә ошо Мортазин инде Силәбелә яшәп иҗат иткән язучыларның барыгында инде башкорт теле язучыларның ул инде яйнап ниндәйдер матур саралар үткәрә. Елның башында менә ошо Кәтибе апайның юбилеена арналган зур план кабул ителде. Безнең язучылар союзына ябәрелде. Менә бу саралар буенча инде иң беренче уның иҗатын тулыһынча кабаттан өйрәнү булһа, икенчесе инде уның исемен мәңгеләштерү буенча нимәләр эшләргә мөмкин. Ярайһы ук бик дәртле, уңышлы килеп сыкты уларның бу эшмәкәрлеге. Чөнки Кәтибе апай институтта укып беткәч, туган ягына кайта, Конышак районы Сируси мәктәбендә эшләй һәм ошо мәктәптә эшләп күпмедер елдан һуң Өфөгә кире күчеп килә һәм унда инде менә бу мәктәпкә матур итеп таш астылар һәм Колой авылындагы китапханага Кәтибе Киния Булатова исеме бирелде. Туган авылында. Туган авылында. Менә бу китапхана ярайһы ук бай, чөнки унда зур авыл
авыл бөтә торган авыллардан түгел, мәктәбе бар, һәм был авылда Аллаға шөкер башкорт телендә укыйлар, башкорт теле предмет буларак бар генә укылмый, туган тел буларак укыйлар, шуның өчен Демәк, китапханага ла йөрәсәктәр? Китапханага ла йөрәсәктәр, һәм был бәйләнеште тагыла бында бер кешене әйтеп китәргә кирәктер инде. Безнең Башкортстандагы медицина университетында эшләп йөргән профессор, Катиба апайның якын туганы Уран Кенебулатовтың улы Азат Кенебулатов ел һайын атаһы һәм ошо Катиба апай иҗаты буенча һөйләшүдәр, туңарак өстәлләр ел һайын үткәрә. Һәм бу туңарак өстәлләрдә үзенең инициативаһын алганда ел һайын март аенда, февраль айларында үткәрә. Унда инде байтак кына студентлар да катнаша, укучылар да катнаша. Һәм бу бәйләнешләр шул тикән нык. Менә Уран агайның улы Азат, ул сынапта патриот һәм үзенең туган ягыннан байтак кына укучыларны үзләренә студент итеп сакырып та тора инде. Әйткәндәй, бына һез әйттегез бит инде, язучылар һәм әдипләр плеядаһы дип. Бына ошо традицияларда дәвам итүчеләр бармы? Камса Муртазинның әдәби түңәрәгендә шөгыльләнгән, түңәрәк дип әйтүем бәлки дөрес түгелдер, араһыннан шундай сагу, ниндидер әдипләр бармы, тәрбияләнәме? Әйе, әлбәттә теге тамсы тама таштыла яратыган башкорт халык мәкале бар бит. Әлбәттә без бүген көтмәйбез, унар, бишәр кеше әдәбиятка килә. Ләкин менә бу эшмәкәрлектең ыңгай һөдемтәләре ярай ук байтак. Без беләбез, Силәбенең үзенең калаһының үзендә Шәйхзада Бабич исемендәге милли китапхана, шулай ук безнең Магнитогорск калаһы Силәбе өлкәсенә карай битендә Силәбе өлкәсендә милли китапхана бар. Һәм ошо китапхана тирәләй ярай ук байтак кына безнең үзебезнең телдә иҗат итүчеләр тупланган. Улар инде вакытлы матбугат өчен генә шигырьләр яки әдәби әсәрләр язып калмай, үзләренең аерым китапларын да сыгаралар. Менә мәсәлән, быелгы 2020 елда сыккан Урал Кулышевтың китабы шул тикем сагу, бидәкле, матур балалар өчен язылган китап. Ул инде Ураттарын да үзе төшергән, Урал һөнәре буенча рәссам, мәктәптә рәссам укытучысы булып эшләй, һәм ул инде ике телдә язылган әсәрләр, рус телендә һәм башкорт телендә. Урал үзе рус телендә иҗатта, шулай ук инде менә һуңгы елларда башкорт телендә үзе аудара башлаган әсәрләрен, менә шуның һәммә китап сыгарган, безнең язучылар союзы әгъзалары булып киткән, байтак кына безнең әдипләребез яшәй. Улардан һәм Димәк, ул хатта Урал Кулышев Катиба Кенебулатованың традициялары дәвам итә дигән була, чөнки Катиба Кенебулатова үзелә укытучысы, артабан язучы, шагыйрә булып киткән, һәм Урал Кулышев та шулай традициялар. Әлбәттә, менә бу традициялар, чөнки бүген без күпме генә һөйләһәк тә, балалар өчен язылган әдәби әсәрләр бәлки милли телдә күпкә әдерәктер. Чөнки менә мәктәпләргә барып кирдең икән, ни өчен бала китап укымый итеп балаларда әйтергә яратабыз, балалар укырлык китаптар кирәк, сифаты, хикмәткә һәм башка. Менә тап ошо юнәлештән караганда балалар өчен китаптар иң кыйммәтле китапларның бере, чөнки улар бик әзер. Менә елына безнең әлбәттә Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриятында балалар редакциясе бар. Менә унда инде кул язмалар тулып ята дип әйтә алмыйм. Чөнки балалар язучысы, балалар шагыйре, улар бармак менән генә һанарлык. Ысынлап та китаптардан укымлы итүдә бер үзенә күрә бер проблема булып тора. Языла, әмма балалар укырлык китаптарды бары тик шул балалар белән эшләгән укытучылар һәм тәрбиячләр бала күңелен аңлар кирәк шулай. Әлбәттә, менә уларның геройлары, хәтта нәйдән Катиба апайның менә безнең шигырьләренең геройлары, әдәби әсәрләрнең геройлары безнең Тамыр студияһы төшергән нәйдәрдә аерым сәхнәләрендә һәрвакыт булып тора. Чөнки менә Катиба апай ысын мәгънәһендәге балалар язучысы. Ул буштан-буш балалар һәм үсмерләр өчен бирелгән Һәдия Дәүләтшина исемендәге премияга лаек булманы. Уның ысын мәгънәһендәге, әгәр дә без алып карайбыз икән, ниндәй генә яшькә балалар өчен язылган әдәби әсәрдән алып карай икән, ул инде әлеге вакытта ла үзенең бәсен дә, баһаһын да югалтмай. Менә без 100 еллыгын байрам иткән вакытта Катиба апайның тап ошо хезмәтләрен әйтеп китәргә кирәктер инде. Һәм быел башкорт әдәби дөньяһы бер юлы берничә әдиптең истәлекләрен мәңгеләштерде, хәтерен һаклай. Ул да булһа Шәйхзада Бабичтың тууына 125 ел, Мәҗит Гафуриның тууына 140 ел, Катиба Кенебулатованың 100 ел тулуына истәлекле саралар үтелде, һәм шулай ук драматург һәм язучы Ибраһим Абдуллинның да тууына 100 ел. Менә ошондый билдәле датларга бәйле нинди саралар үткәрелә республикаларда? Әлбәттә, менә бу саралар ниндәй кимәлдә безнең республика, безнең халкыбыз өчен, республика өчен, җәмгыять өчен бик кирәкле датларның бере. Менә Ибраһим Абдуллинның 17-нче
сентябрьда, 18 сентябрьда, уның туган районы Шаран районы Ерекле һәм Шаран районы үзәгендә зур саралар әзерләнгән. Беренче Ибраһим Абдуллинның музее асыласак, һәм менә бында инде укучылар белән китап һәвәсләре белән очрашу ябай гына түгел, безнең бер төркем башкорт язучылары Ибраһим Абдуллинды исләгән, белгән, уның аралашкан, уның улы Марат Ибраһим улы бер төркем язучылар бара, Шаран районындагы без укучылар белән очрашуга барабыз. Шулай ук инде 100 еллык Катиба апайның менә безнең 15-нче уның туган көне 15 сентябрь әдәбият музеенда түңәрәк өстәл белән башланып китә. Артабан инде Силәбләр берлектә Алла бирһә дип әйтәгәндә октябрь аенда безнең зур бер сара планлаштырыла. Әгәр дә безнең залдар асыкмаһа, мутлак рәвештә Катиба апайның да менә юбилей 100 еллыгын зур залда үткәргә янабыз. Әлбәттә Силәбенең үзендә лә алар шул нәйдә ошо 100 еллыкты зур итеп планлаштырган. Беренче ул укучылар белән очрашу булһа, икенче уның хәтерен кабаттан искә алу. Чөнки Катиба апай ул ябай язучы, балалар язучы гына түгел. Бүген без күпләп ничәшәр мең үзенең нәйдәр укучылары булган Башкортстан кызының тәүге редакторларының бере. Тәүге редакторы була. Шуның икенче ни өчен без һәрвакыт туган ягы белән бәйләйбез. Катиба апайның ул да бик озын гомер кисерде, ада кунга төягелә үзенең туган ягына кайтып Ирландия битендә. Менә шуның өчен менә ошо хатирәләр бер вакытла онытылмай, уның инде балалар өчен сыккан китабы, Ибраһим Абдуллинның Хушрим дигән китабы романы кабаттан басылды. Һәр хәлдә менә бу эшләр безнең бер генә юнәлештә түгел, нәшрият та кушыла, мәдәни саралар бергә кушыла. Артабан инде ниндәй кемәлдә ошо безнең әдәбиятыбызга, мәдәниятыбызга өлешен индергән кешеләрне хәтергә алып, кабаттан инде ниндәй кемәлдә үзебезнең бурысыбызны үтәйбез. Димәк, республикала бундай билдәле кешеләрнең, билдәле шәхесләрнең истәлеген мәңгеләштерү өчен җитди игътибар бирелә дип әйтә алабыз, шулай бит. Әлбәттә, менә әле безнең әле һуңгы утырышта Корылтайга зур исемлек килтерелде һәм шул исемлек буенча инде шатлыкка күрә менә байтак кына язучыларның исемнәре безнең мәктәпләргә бирелде. Улар инде тистәгә якын, мин 1-2 генә әйтеп китә алам. Елай районы Юлдыбай авылы, шунда гомер бары эшләгән, директор булып эшләгән, укытучы булып эшләгән һәм бик танылган язучы Мөслим Әбсәләмовның исемен йөрөтә. Өфө калаһындагы Дин бистәһендәге 102-нче ханлы башкорт гимназияһы быелдан башлап безнең инде Башкортстанның халык шагыйре Раул Бикбаевның исемен йөрөтә. Менә бу безнең ябай гына әйбердер. Икенче яктан караганда касандыр менә мәсәлән Рәми Гарипов исемен биргәндә бүген безнең республикала гөрләп торган гимназия бар икән бит. Ана шул исеме исеменә туры килә. Бездә халыкта шундай мәкаль бар бит, исеменә туры килгән. Ниндәй кемәлдә менә бундай шәхесләрнең исемен бирү шул мәгариф йортларының да уңыш юлын билдәләр дип ышанабыз, шулай бит. Әңгәмәгез сезгә зур рәхмәт, эшегездә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә Башкортстан Язучылар союзы рәисе Зәки Алибаев менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт. Һау булығыҙ.